Жәмғаятны бірләштіру турында Татарстанда яшәүче милли диаспора вәкилләре белдерә. Татарстан Республикасы удмуртларының милли мәдәни автономиясе төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Андрей Герасимов менә булай диде. НАТО үз чикләрен киңәйтә, үз сафларына яңа дәүләтләрне кертә. Зеленский атом тыш державасына әйләнергә теләве турында игълан итә. Булай да авыр шартларда барысы да катлаулана. 24 февральдә игълан ителгән һәм башланган махсус операция безгә аңлаешлы максатлар формалаштырылган. Украинаны кырылсызландыру һәм милләтчелекне бетерү. Әлеге махсус операция 8 ел дәвам иткән сугышны тәмамларга тиеш, дип белдерде Татарстан Республикасы удмуртларының милли мәдәни автономиясе төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Андрей Герасимов. Һәр кем бердәмлек яклы бу хакта төрле өлкәдә эшчәнлек алып баручы барган экспертлар фикерләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Россиядә яшәүчеләрнең хәзерге вакыйгалар Донецкий һәм Луганский халык республикаларында яшәүчеләр өчен борчылуларын билгеләп үтәргә кирәк. Хәзер берләшергә, бер бөтен булырга, булышырга кирәк. Россия әлбәттә мәҗбүри качакларга мөмкин булганча ярдәм итә. Россия президенты Владимир Путинның барлык гамәлләре беренче чиратта җир йөзендә тынычлыкны саклауга юнәлдерелгән, дип белдерде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты ярдәмчесе Марина Сәгъдиева.